Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хөрмәтле тамашачылар, Хызур ТВ телеканалында хәерле сәгатьтә тапшыруын башлыйбыз. Сезне гадәттәгечә мин Резида Салахова сәламлыйм. Бүген студиябызда кунакта искиткеч гүзәл ханым, журналист, филология фәннәре кандидаты, алып баручы, Туган тел телеканалының Казан филиалы директоры, Оста татар проекты авторы Миләүшә Сибгатуллина. Ассаламу алейкум, Миләүшә апа. Хәерле көн, Резида. Ассаламу алейкум, мөхтәрәм милләттәшләр. Миләүшә апа, мин сезгә карап торам да, сезне озак еллар белән бит инде. Сез шундый уңган хатын, субханалла, уңган хуҗабикә, оста журналист. Менә шушы уңганлыкка өйрәнеп буламы ул, әллә инде ул Ходай Тәгаләдән бирелергә тиешме? Туганда ук. Резида, бик зур рәхмәт. Инде мондый матур сүзләрдән башлагач, чынлап та бөтен кеше бит инде ул нәрсәгәдер ирешим дип, нәрсәнедер булдырыйм дип тырыша бит. Уңганлыкка менә мин өйрәнеп буладыр. Кеше үзен мәҗбүр итсә, бөтен нәрсәгә өлгерә. Бер-ике формуласын әйтәм, үземнекен, үзем менә нәрсәләр белән үземне уңган дип саныйм, нәрсә ирешкән әйберләрем белән, әйме? Иң беренче чиратта иртә торырга кирәк. Иртә торсаң ит пешә, соңга калсаң бит пешә дип безнең халыкта. Аннан соң икенчесе, һәрбер эшең ниятле булсын. Ниятең булса, ул эш барып чыга, тормышка аша, һәм син ул хыялыңа ирешәсең. Өченчесе, менә шушы башлаган эшне инде ахырына җиткерергә кирәк. Шул вакытта Резида шикелле матур кызлар уңгансыз, Миләүшә апа дип әйтәләр. Шулай булсын дип тырышабыз инде. Ләкин менә Резида без булдырдык, без ирештек, мин дибез, ләкин Аллаһ Тәгаләдән ярдәм булмаса, ул Аллаһ Тәгалә аны сиңа бирмәсә, без беркем дә түгел. Без бер нәрсәгә дә ирешә дә алмыйбыз, булдыра да алмыйбыз. Шулай, Аллаһ Тәгалә ярдәменнән ташламасын, иң мөһиме. Оста татар проекты турында сөйләшик әле. Бу журналистларга гына кирәкле проектмы инде? Әллә теләсә кайсы һөнәр иясенә дә файдалы проектмы бу? Сөйләгез әле. Оста татар турында шул кадәр күп сөйләп була. Чынлап та аны башлаганда бу тележурналистика мәктәбе ораторлык курслары буларак тәкъдим ителгән иде. Шуннан соң инде менә эшли башлагач күренә бит. Тележурналистика аерым кирәк икән, радиожурналистика аерым кирәк икән, һәм сәхнә аерым кирәк икәнне аңлап, хәзер менә индивидуаль курсларда шулай шөгыльләнәбез. Кемгә нәрсә якын? Мәсәлән, радиода эшләүче кызлар әлбәттә инде радио юнәлешен сайлый. Телевидениедә эшләргә теләге булганнар һәм телевидениедан килгәннәр тележурналистиканы сайлый. Ә инде сәхнә ул бөтенләй икенче дөнья бит. Менә без телевидениедә эшләү белән сәхнәне чагыштыру мөмкинлеге бар, чөнки икесендә дә эшләгәнем бар. Һәм мин аларга лекция укып утырмыйм, алар анда язып утырмыйлар. Бу мастер-класс һәм тренинглар формасында бара. Мин үзем аша үткән, үзем кичкән юлны менә шушы кыска гына иттереп аларга кирә торган итеп һәм тренинг аша мин эшләп күрсәтәм, минем арттан алар эшли. Бер эшләгәндә барып чыкмый әлбәттә. Килдем дә, Миләүшә апа эшләп күрсәтте дә, бер-ике көн занимация иттем дә, алай булмый бит инде. Кайсы берсе менә дөрес сулыш алырга диафрагма белән ой ярымда өйрәнәләр. Әле анда да телефонга сәгатьне куялар, шул бер сәгать сайын исләренә төшә дә, инде күкрәк белән сулаудан туктап, сулыш ала башлый башкача. Димәк, бу инде Казан театр училищесында менә безнең сәхнә теле дәресләрендә нәрсәгә өйрәттеләр? Сез инде күпмедер дәрәҗәдә сәхнә теле дәресләрендә алып барасыз дигән сүз. Монда сулыш куясыз түгел, тавыш кую, сулыш кую, микрофон белән эшләү, гомумән сәхнәгә чыгу, 7 секунд кагыйдәсе, 7 секундта синең турыда фикер формулаша. Анда нәрсә эшләп өлгәргә кирәк? Тамашачы белән контакт урнаштыру, ничек карарга, кемнең күзенә карарга, ничек итеп башларга сөйләмне, ничек тәмамларга, текстны ничек язарга, сценарийларны, ничек итеп билгеләргә, асларына сызып, кайсы җирдән инде тамга куярга, монсы сәхнәдәгеләргә. Тележурналистикага килгәннәр инде, алар белән мәсәлән интервью жанры, теорияны өйрәнәләр алар журналистикада. Әңгәмәне ала беләбез дип уйлыйлар. Киләләр дә соң шаккаталар. Әйдә менә интервью алып карагыз, миннән дим, юк. Югалып кала, онытыла. Чөнки әзерлек этабын үтәргә кирәк, оештыру этабын үтәргә кирәк. Менә һәм шушы мин үткән, үзем аша узган әйберләрне мин аларга җиңелрәк иттереп, һәм инде практикада күрсәткәч, бик алар канәгать булып, риза булып, мин шул кадәр күп нәрсәгә өйрәндем дип әйтеп китәләр. Менә миңа иң зур хатırlayым да, үземнең бер нәрсә эшли белмәвемне аңлап утырам. Юк, Резида, мин сине карыйм бит. Син бик күп нәрсәне эшли беләсең. Ләкин күп очракта, менә күп телевидениедә журналист үзе режиссерда, үзе редакторда, үзе сценаристта. Менә шундыйлар өчен бик кирәк. Әле сиңа кемдер әзерләп бирергә мөмкин. Әзерләмәгән очракта нәрсә эшләргә? Бардың интервьюны алганчы бит әле аны күп юл үтәсе, логик сораулар. Шәхсне өйрәнергә кирәк әле башта. Әле шәхес кенә түгел, репортажный интервьюлар бар. Анда барып төшәсең, ничек итеп стендап яздырырга. Стендап нинди булганда кызыклы була. Менә буларның бөтенесенә инде өйрәнәбез. Әгәр дә мин иҗат кешесе түгел, ләкин миңа бу курслар кызыклы икән. Менә бизнесменнарга да бит инде үз-үзләрен тоту, менә булар барысы да кирәк. Киләләрме сезгә андыйлар? Бик дөрес сорау бирдең син, чынлап та бик кызыклы кешеләр килә.
18 яшьтән 55 яшькә кадәр. Кайсыдыр гомер буе хыялланган сәхнәдә эшләргә, гомере үтеп китеп бара, инде балаларны үстергән, башка чарасы булмаган, яки ире ташлап киткән булган, менә балаларны аякка бастырырга кирәк булган. Хәзер аның шушы гомер буе хыялланган теләген тормышка ашырасы килә. Андый ханымнар да бар. Аннан соң бөтенләй икенче юнәлештә бар, хәзер психологик юнәлешкә дә кирип киттек. Чөнки кемдер Резидә телевидениегә түгел, сәхнәгә чыгарга түгел, менә кара-каршы сөйләшергә дә әзер түгел. Әңгәмә кора белми, коммуникабельность юк, курка кешедән гомумән. Алар күбрәк декрет ялыннан, бала ялыннан чыккан ханымнар андыйлар очрый. Алар да бар. Аннан соң бар депутатлар арасында шөгыльләнүчеләр дә бар. Менә берсе әйтә, менә мин бара идем дә халык белән сөйләшергә чыгып басам, микрофон алдына барып җиткәнче минем башымдагы бөтен сөйлисе сүзем онытыла, минем әти белән әни дигән сүз генә кала башымда ди. Аннан соң мин укый башлыйм, укыганда җөмләләр сикерешә. Менә ул курыкмауның берничә ысулы гына бар кеше алдына чыкканда, публика алдына чыкканда. Нинди бер-икесен генә ачык әле. Мәсәлән, мин аңа былай дидем: "Ни өчен сез чыгуга укый башлыйсыз карап докладыгызны? Кешеләр бит сезне көтеп тора, сез бит алар өчен инде депутат, зур кеше, Казаннан килгән, алар сезне сайлап куйган. Башта хәлен сорашыгыз, бердә булмаса һава торышы турында сөйләшегез. Һәрберсенең проблемасы бар, сыеры бар, эчә торган ире бар, аларны сорашыгыз. Яки янда ниндидер нәрсәседер җитешеп бетми, мәктәп турында сорашыгыз." Ул әйтә, чынлап та икенче ел мин үземнең сөйләвемнән канәгатьлек алдым. Миңа кул чаптылар, мине шатланып затып калдылар ди. Кеше белән контакт урнаштыру кирәк иң беренче чиратта. Курку инде ул курку кирәктер ул, чөнки дулкынланганда бит моторрак күрнәсең, күзләр яна, битләр кызарып китә, һәм тавышта моторрак яңгырый. Менә инде паникага бирелү, ансын өйрәнергә кирәк шулай ук. Менә ничек тынычланырга, сулыш беләшләргә кушалар, шулай бит. Менә минеке мәсәлән үземнеке күп очракта кешенең кулы кылтырый. Менә бу бармакны һәм менә бу бармакны урга кирәк. Чыкканчы бик каты итеп, иң нервный окончаниелар дип әйтәйин, шунда урнашкан. Аннан соң безгә мәсәлән эндорфиннар бүленеп чыга бит, инде бәхет гормоннары әймә шоколад ашагач. Курку гормоны да шулай дозированно бүленеп чыга. Кер бер бүлмәгә рәхәтләнеп кылтыра бетер. Аннан соң шул моментта, менә чыгыр вакытың җитәрәк инде, синең кылтыравың басылып тора. Ул бит гормоннар бер туктаусыз баш миенә хәбәр бирми. Бит. Аның төрле ысуллары бар. Кемгәдер берсе ярый, кемгәдер икенчесе. Әзер булу, тынычлану, әлбәттә, текстыңны белү. Бик кызык бит бу, Миләүшә апа, субханалла. Сез укытучылык һөнәре, сез бит инде гомумән укытучы булырга һәм биюче булырга хыяллангансыз дип беләбез. Бу хыялларыгыз күпмедер дәрәҗәдә барыбер тормышка ашты, шулай бит. Бүгенге көндә сез укытасыз, сез менә матурлык таратасыз кешегә. Ләкин менә биюче булмау хыялы тормышка. Ничек инде булмасын, Резидә биюче. Мин бит биюче идем заманында. Син белмисеңме, без сөйләшкән юкмы турында? Казан дәүләт университетында Каз канаты дигән ансамбль бар иде. Бу халык ансамбле дигән исемгә ия булган. Без хәзерге көнгә кадәр аралашабыз алар белән, группабыз бар. Менә анда Габдрахман Салимов дигән Татарстанның халык артисты, балет биючесе бию дәресләре бирә иде. Бу инде гомумән ансамбль, без гастрольләргә йөри идек, Уфага, хәтта ки хәтерлим мин ерак араларга барганыбыз да бар, Германиягә, менә шундый җирләргә бара идек. Инде ул вакытта бит әле 93нче еллар, 93нче еллар. Менә ул вакытта шушы теләгем инде минем тормышка ашкандыр күрәсең, күпмедер дәрәҗәдә. Менә ул адәм баласы шулай бит, хыялын тормышка ашыргач инде икенче баскычны эзли башлый. Мин аңладым, биюче булып кына хатын-кыз тормыш алып бара алмый икән. Шуңа күрә инде университетка татар теле, әдәбияты һәм тарихы факультетына укырга кергән идем. Биюче булу теләгем менә шунда канәгатьләнде дип уйлыйм мин. Чөнки без бик күп татар халык биюләрне өйрәндек. Димәк, хыялларыгыз тормышка ашып бара, ләкин шулай да ашмаган хыяллар бардыр бит. Үзегез әйткәндәй, бер хыял аша икән, яңа хыяллар туа. Менә бит хәзер Резидә хыяллар тормышка ашсын өчен төрле техникалар бар. Без оста татарда да өйрәнәбез аңа. Гомумән хыяллар тормышка ашырга тиеш. Иң беренче чиратта ният дидем бит инде. Икенчесе, аларны тормышка ашсын өчен күзең белән күрү кирәк, язасың. Менә синең 100-180 хыялың бар икән, бит, яздың. Ләкин шулардан айырып чыгарасың иң кирәклеләрен. Бер 3-не, 4-не. Һәм менә мин, мәсәлән, менә мин шушы турда хыялланам. Менә бу хыял түгел, былай дип язып кую. Авылга, бабайга дип язган кебек хат. Аның адресы булырга тиеш. Сиңа нәрсә кирәк? Син аның төсен, исен, размерын, әгәр дә ул рухи байлык икән, менә образлы итеп күз алдына китереп, улай берне син кайсы вакытта тормышка ашырга тиеш ул, числосын, булмаса айын, һәм ул нинди формада тормышка ашырга тиеш. Мәсәлән, син, мәсәлән, кызларга инде үзләренә ошаган егетне табу кирәк, күбесенә. Бит, шулай дип сорыйлар, ничек тормышка ашырга. Егетнең нинди икән образлы күз алдына китерә алмыйлар. Иң беренче чиратта буя нинди булырга тиеш, чәче нинди булырга тиеш. Аллаһ Тәгаләдән сорарга кирәк. Менә миңа шушындыйрак ир, миңа балаларга әти булырлык ир җибәр әле.
Бу бит аны үстерим белән дә сорап була. Сораугана да әз яздың. Һәм инде син аны менә шушы кайсы җирдә син белән танышырга телисең, ниндирәк булырга тиеш ул. Бөтенесен образлы күз алдына китереп, һәрвакыт исеңдә тотырга кирәк. Безнең фәрештәләр күбешне үти безгә караганда. Шулай, субханалла, әле менә бу список дигәннән искә төште, күптән түгел җыештырабыз. Артемның бер кәгазе килеп чыкты. Беренчесе өйләнү, икенчесе ипотека түләп бетерү, анда машина алу. Шуны тапты да мен моны язганымны да хәтерләмим ди. Менә бит моның берничә пункты үткән тормышка ашкан икән инде дип сызып куйды. Үзенә шул вакытта максат куйган булган икән, шул вакытта өйләнергә тиешмен дип. Менә вакыты куелгач, әле ул аның образы да булгандыр күз алдында Резидә икәне. Бәлки инде ансы образы 2008 елдан бирле яшәдек кебек. Шуңа күрә 2004 хәтта беренче курста бит инде без таныштык бергә укыганда. Менә булган образ булса һәм аның үтәлергә тиешле срогы булса, ул тормышка аша. Аны сызып бару бик рәхәт. Менә шундый теләкләр дәфтәре булдырырга кирәк дип уйлыйм. Мин күп кешегә шуны киңәш тә итәм. Һәм икенче вакытта инде карыйсың да, монсы тормышка ашкан сызып барасың. Һәм ашмаган тырышырга кирәк икән әле дип. Алар тормышка аша күбесе. Әгәр дә син менә шушы техниканы үтисең икән, алар тормышка аша. Тормышка ашмаганы сирәк аның. Димәк, сиңа кирәк түгел ул. Димәк, син аны теләмәгәнсең кирәк дәрәҗәдә. Димәк, кеше максатсыз яшәргә тиеш түгел, яшәп булмый. Максат куеп яшәмәсәң, Резидә, менә бар ул агым уңаена йөзәсең, име? Үтә дә китә, ел үтеп китә, тормыш үтеп китә. Менә бер заман җитәсең гомер уртасына. Нишләп минем бу әйбер юк? Нишләп минем теге әйбер юк? Кем гаепле соң аңа? Дело-то во мне. Миңа бит бер кеше дә аны бирергә тиеш түгел. Мин аңа үзем ирешергә тиеш. Димәк, мин дөрес яшәмәгәнмен, димәк, мин максатларны дөрес куймаган. Ләкин булганы канәгать булып, шөкер итеп яшәргә дә кушалар бит. Әлбәттә, һәрбер нәрсәгә. Сиңа нәрсә бирде Аллаһ Тәгалә? Һәрвакыт әлхәмдүлиллаһи шөкер. Бүтән барлыгың белән аңа рәхмәт әйтергә кирәк. Сынау бирсә? Сынау бирсә кабул итәргә кирәк. Күтәрә алмаслыкны бирмәм дигән бит. Сынау безгә нәрсә өчен җибәрелә? Сынау безгә иң беренче чиратта үзебезнең эшебездәге, үзебез белән кара-каршы калып, мин дөрес юлдан бараммы? Ни өчен мин бу юлдан барам? Бәлки миңа үзгәрергә кирәктер. Бәлки мин нәрсәнедер дөрес эшләмимдер. Менә шулай берләрне уйлау өчен бирелә сынау. Шир дә шулай, ялгызлык та шулай, хәсрәт тә шулай. Аларны менә вакытында син кабул ит, рәхмәт әйт Аллаһ Тәгаләгә. Әлхәмдүлиллаһи шөкер, мин моны бирмәгән булсам, мин моны белмәйдем бит. Сиңа башта сынау бирелә, аннан соң авыру бирелә, аннан соң гомерең алына инде, әгәр дә син үтәмисең икән буларны. Аңламыйсың икән инде һаман да. Аңламыйсың икән инде, ие. Аңлашылды. Миләш апа, менә бу сүрәдә дә уйымсызлык турында әйтелгән. Сез менә шушы уйымсыз кешеләргә ничек карыйсыз? Югыйсә сезнең эшегездә андый кешеләр белән еш кына очрашырга туры киләдер миңа калса? Гомумән бу уйымсызлык, аның менә исеме дә, сүзе дә шундый рәгайме, авызларын ниндидер күңелгә бик ятышлы түгел. Иң начар сыйфаттыр ул кешедә. Уйымсыз кешеләр була ул. Әнә шул агым уңаена йөзүче, аннан соң инде башканы гаепләүче, үзенең ниндидер тормышта барып чыкмаган эшләре өчен, барып чыкмаган, ирешә алмаган уңышлары өчен. Әле ансы бер хәл. Шәхес уйымсыз, кеше уйымсыз булса, андай кешене шәхес дип әйтеп булмыйдыр. Уйымсыз булса, бу бер хәл. Әле бит уйымсызлык менә башка кеше тормышына зыян китерә торган уйымсызлыклар да була. Мәсәлән, табиблар, глобаль алсак җитәкчеләр, кеше тормышын хәл итә торган кешеләр уйымсыз булган очракта ул менә бик начар нәтиҗәләргә китерә. Уйымсызлыкны үзеңнән, менә куркаклыкны без уста тотар курсларында кысып чыгарабыз, име? Нәкъ шулай итеп үзеңнән кысып чыгарырга кирәк аны. Ул булмаска тиеш кешедә. Кеше уйымсыз булмаска тиеш. Үзенең уйымсыз икәнен белмәсә, ничек итеп кысып чыгарсын буланы? Кеше ул барбер сизенә, уйымсыз кеше ул, менә ни өчен шулай икән уйлый белмәсә дә башка кеше аңа әйтә бит. Эй уйымсыз, эй мәгънәсез ди. Мәгънәсезлекне һәм уйымсызлыкны гомумән яратмыйм. Сезнең тормыш шигарыгыз кошлар кебек яшә, үткәнне уйлама, киләчәк турында кайгырма дигәнсез. Бүгенге көндә дә шушы шигар белән яшисезме? Тырышам. Менә кайбер чакта шуннан чыгып китәсең дә, башлана проблемалар. Бар бит шундый хәдистә, синең бер көнлек ашарыңа бар икән, син бәхетле кеше. Без тотынабыз, ничек булыр икән, менә без бит инде хәл итмәкче булабыз алга таба. Белмибез инде үзебезнең бер бөҗәк икән, нәйме? Без бер нәрсә хәл итәбез инде. Язылып куйган бит күбесе. Ләкин шулай да борчылабыз юк өчен хәсрәтләнәбез. Менә шушы әлхәмдүлиллаһи шөкер, мин тордым бит. Аяклар бит йөри, күз бит күрә, яктылыкны күрә. Нинди бәхет. Күпме кешенең юк бит ул бәхете. Менә шуларны уйлаганнан соң, чынлап та кошлар кебек яшәргә кирәгенә төшенәсең. Ләкин аннан чыгып китмәскә кирәк, менә уйлап торырга кирәк һаман. Рәхмәтле булып, шөкер итә белеп. Әйе, амин, шулай шөкер ана кылып яшәргә язсын һәммәбезгә дә. Һәрбер яман эштә бер яхшы як була дигәнгә ничек карыйсыз? Була торгандыр, кайбер чакта бит ялгышлар аша өйрәнә кеше.
ялгышларсыз, бер дә ниндидер хаталарсыз гына барып булмый. Дүрт аяклы ат табына, ул хаталарны төзәтә белергә. Мәсәлән, әлеге дә баягы ике фәрештәбез бар. Син шөкр ит тә, тәүбә ит, тәүбә кылырга вакыт бирелгән бит. Менә шул кеше турында начар уйладым. Эх, менә буны эшләмәскә иде. Ник ялгыштым инде мин? Безгә бит шул кадәр зур мөмкинлекләр бирелгән. Аннан котылырга була. Тәүбә итәргә бер кайчан да соң түгел. Гомерең булганда әле, ахирәткә күчмәгәндә тәүбә итәргә соң түгел. Гомер дәфтәре ябылгач инде тәүбә итеп булмый. Шулай. Шуңа күрә итеп өлгерергә иде. Улларыгыз Габделкәрим белән Хәкимулла, ике менә дигән улыгыз бар. Аларга ничә яшь инде хәзер, Миләүшә апа? Габделкәрим инде менә паспорт ала, 14 яшь булды. Хәкимулласына 10 тула. Субханалла, сез бит инде алар өчен күркәм хатын-кыз үрнәге, фәрештә кебек саклаучы, ничек тәрбияләргә тырышасыз улларыгызны? Аларны дөресен әйткәндә Резидә махсус тәрбияләп булмыйдыр баланы. Ул бит күреп өйрәнә. Әтисе үрнәгендә, әнисе үрнәгендә, без аларның янәшәсендә һаман әби бабайларны күреп, менә миңа калса хезмәт тәрбиясе кирәк инде анысы. Шәһәрдә буламсың андый тәрбия биреп? Менә шуңа күрә ул да йорт салдык инде. Февральдән тотыналар алар тәрәзә төбендә үстерергә, төрле үсентеләр, аннан соң аны буяп бетерәләр әлбәттә су сипкәндә. Ләкин түзәсең инде, аннары алып кайтып авылга утырталар, түтәлләрен казып, аннары үскәнен күзәтәләр, үзләре җыеп алалар. Аннан соң менә нәкъ шуларны өйрәтү максатыннан әтисе кортлар уш итә башлады. Анда кортны карашалар. Хәкимә пышылдатып тора теге куркыта торган кортларны, Кәрим инде рамнарын алып биреп тора, хәзер курыкмый менә. Махсус киемнәре дә бар. Бүтән нәрсәләр. Хезмәт тәрбиясе кирәктер дип уйлыйм. Алар бит менә тормышка яраклы булып үсәргә тиеш. Дөньяда хәзер 70 төрле һөнәр белсәң дә аз. Димәк, кешене бар тик хезмәт кенә тәрбияли ала. Хезмәт кенә түгел, әлбәттә. Ул әйтәм бит, алар күреп өйрәнә. Менә инде әтисе намаз укый икән, бала намаз укый. Менә алар тәрәвих хәйриләр әтиләренә ияреп. Әле Хәким тәпи йөрми иде. Ул инде бөтен кешене аерып намаздан башларын бәрабәр укып кайтадыр намазны. Әлхәмдүлиллаһи шөкер, күз тимәсен. Субханалла, менә шулай булсын. Мин авылда булганда, Рамазан айларында барыгыз әле, түбәтәегезне киеп мәчеткә барып кайтыгыз әле. Ник барырга ни? Менә баргач күрерсез, мин әйтәм, барып кайтыгыз әле. Булар баргач башкалар да бара, ник баралар икән дип. Карарга булса да баралар. Кызыксынып. Гомумән, без әти-әниләр аларга иң беренче салырга тиеш иман орлыгы һәм хезмәт тәрбиясе. Калганы геннар белән бик күбесе салынган. Үзегез нинди сабак алдыгыз ике ир-егет үстереп? Күп очракта мине алар тәрбияли. Аларга җавап бирер өчен күбрәк укырга туры килә. Алар белсен өчен, мәсәлән, мин аларга ияреп коньки шурга, тимер аякта шурга өйрәндем. Чөнки малайлар бит инде алар белән бармыйча булмый. Алар син барсаң бөтенләй икенче төрле. Әни дә барды ди бит инде. Кәримгә ияреп йөзәргә өйрәндем. Менә чөнки ул бит синең балаң. Син үзең йөзә белмәгән килешән киңәш бирә алмыйсың бит инде. Менә алар безне тәрбияли бер яктан, икенче яктан без аларны. Сезнең кызык итеп сөйләгәнегез бар. Улым кичкенә вакытта әни бизәнеп йөрмә, әни матур күлмәгеңне сал, өйдә халат ки дип әйтәдер дип. Ул инде сез Кәримулла кичкенә вакытта ук эшкә чыгу сәбәпле Кәрим сезнең шулай бизәнеп йөргәнегезне яратмаган дип беләм. Шулайдыр мөгаен. Ул бит инде 6 айдан калдырып, менә мин телевидениегә эшкә чыгып киттем. Хәзерге вакытым булса, һич тә алай эшләмәс идем. Ләкин ул вакытта уйлыйсың, менә кирәк шулай. Бала да бар, эштә барырга тиеш параллельно. Ләкин күбрәк балага игътибар кирәк. Менә хәзер булса, мәсәлән, мин чыгып китмәс идем 6 айдан. Кайнанам булса да, үзәнем булышса да, балага барбер әни кирәк. Аның менә башында калган инде ул, сеңеп калган әни матур күлмәк кигәч, бизәнгәч кайдыр китә, эшкә китә. Бу үзе генә кала. Ул хәзер дә яратмый, әни пижаманы киеп куя әле. Песиле пижаманы киеп куя әле. Шулай рәхәт инде күрәсең, бер җылылык теге өйдә. Әни янында бит инде китми. Әйе. Миңа калса ул ир-егетләргә әни кеше бигрәк тә кирәк. Шулай. Кызлар Шулай диләр бит, кызлар әтиләргә тартыла, малайлар әниләргә тартыла күбрәк. Әйтәм, инде кызлар тәрбияләп карамак кирәк, менә малайларга әни бик кирәк. Үзебезгә үстерергә язсын, инде үзебезгә рәхәтләрен күрергә язсын. Шулай әни һәммә кешегә дә кирәк, әниләребез исән сау булсын. Берничә мизгелдән дәвам итәрбез, безнең чираттагы сәхифәбез бар. Кыска гына сорау бирә. Менә кеше килде дә миңа сорый иде. Кем соң ул фәрештә, хәзрәт дип, мәсәлән. Мин аларга әйтәм, фәрештә ул Аллаһ Тааланың якын бәндәләре. Ва яфъалуна ма ю'марун. Алар Аллаһ Таала кушкан һәр нәрсәне үтиләр, ва ла ясун, һәм бер дә гына кылмыйлар. Һәм алар
ир jinnisinde de түгел, хатын jinnisinde de түгел. Һәм инде алар нурдан яратылган затлар. Алар төрлеләр. Бар күктәге фәрештәләр, бар җирдәге фәрештәләр. Бар менә безнең җилкәбездә фәрештәләр. Безнең яхшылыгыбызны, яманлыгыбызны язып торалар алар. Рақиб һәм Атид, аның исемләре дә мәгълүм Коръән-и Кәримдә. Һәм инде бар фәрештәләр Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә янында гына йөрүче фәрештәләр. Бар фәрештәләр даими рәвештә рукукта торучы фәрештәләр. Бар фәрештәләр даими рәвештә сәҗдәдә булучы фәрештәләр. Алар кыямәт көненә кадәр шулай сәҗдәдә булырлар. Кыямәт көнендә башын күтәргәч, "Я Раббым, без сиңа тиеш дәрәҗәдә әле гыйбадәт кылмадык" дип әйтәләр. Без 5 вакыт намаз укыйбыз. Анда да кай вакытта намазлар кала. Шунда да зарланабыз әле. Булар кыямәт көненә кадәр башын күтәрмиләр, сәҗдәдә торалар. Анда да әйтерләр: "Раббым, сиңа тиеш дәрәҗәдә үзебезнең гыйбадәтләребезне үти алмадык." Аллаһ Тәгалә фәрештәләргә нәрсә әмр итә, шуны үтиләр. Бер кайчан да юк дип әйтә белмиләр алар. Алар гынахсыз. Аларның гынахлары юк, аларның нәфесләре юк. Безнең нәфесебез бар булган шикеллек. Ләкин адәм баласы үзенең нәфсен тыеп, фәрештәдән дә истинрәк була ала. Аллаһ Тәгалә кушканча үтәсә, нәфсен тыеп. Әгәр дә нәфсен тыя алмаса, үзенең нәфсе артыннан барса, хайваннан да түбән төшә дип әйтелә безнең динебездә. Шуңа күрә фәрештәләр, алар безне үзенә күрә сакчы фәрештәләр дә бар дип әйтергә кирәк. Безне саклап йөри торган фәрештәләр бар. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән бит инде аятул курсине укыган сайын фәрештәләр төшә дип. Ягъни йоклар алдыннан кеше әгәр дә аятул курси укыса, бер сакчы фәрештә төшә. Икене укыса, тагын бер төшә. Мен шуңа күрә күбрәк аятул курсине укырга тырышырга кирәк диләр. Хәтта транспортка утырасың икән, өйгә керәсең икән, чыгасың икән, самолетка утырасың да, машинага утырасың, нинди генә төрле транспорт булса да утырсаң, кая утырсаң да аятул курсине укыгыз дигән. Чөнки Алла сакласын, бер нәрсә була калса, сакчы фәрештә сине саклап калыр диләр. Анысы да бит инде Аллаһ Тәгаләнең әмере белән. Аннары бар бийек 4 фәрештә. Ул да булса Җибраил фәрештә, ул да булса Микаил фәрештә, Исрафил һәм Газраил. Газраил алейһиссалам ул җанны алучы фәрештә. Аны гарәп телендә әйтәләр Мәләкул Маут. Кешеләргә үлем сәгате җиткәндә җанын алучы фәрештә булып санала инде. Кешеләргә генә түгел, бөтен җанварларның да җанын алучы инде ул. Бөтен мәхлукатларның. Аннан соң инде Исрафил фәрештә, кыямәт алдыннан сурга өрүче фәрештә дип әйтәләр аны. Сурга өргәч бөтен дөнья бетә. Берсе дә исән калмый. Бер җан иясе, бер бижәк тә берсе дә калмый исән. Аллаһ Тәгалә теләгән бәндәләргә генә калыр. Инде Микаил, ул көн күреш, һава торышын күзәтеп торучы фәрештә. Һәм инде соңгысы инде һәм иң әүвәлгесе, соңгысы ләкин иң әүвәлгесе һәм бийек фәрештәләрдән санала ул. Ул Җибраил алейһиссалам. Ул Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә Коръән-и Кәримне китергән фәрештә. Ул вахи индерүче фәрештә диләр. Ул бөтен пәйгамбәрләргә дә килгән фәрештә. Аллаһ Тәгаләнең иң зур һәм хөрмәткә ябылган фәрештәсе. Менә алар шушы төргә бүленәләр һәм инде әйтергә кирәк фәрештәләр, алар Аллаһ Тәгаләнең сөекле бәндәләре. Кайбер Коръәндә дә килә инде, кайбер кешеләр сөйлиләр ди Аллаһ Тәгалә фәрештәләр Аллаһ Тәгаләнең кызлары дип. Ләкин фәрештәләрнең бит инде җинесе юк, шигәнгә әйтеп була иде. Бөтенесе дә Аллаһ Тәгаләнең куллары дип әйтергә кирәк. Без дә Аллаһның куллары, алар да Аллаһның куллары. Җиннәр дә, фәрештәләр дә, хайваннар да, бөтенебез дә Аллаһ Тәгаләнең куллары. Ләкин без аерылабыз дәрәҗә белән. Аллаһ Тәгалә Адәм баласын хәтта фәрештәдән дә өстен күтәргән. Сөйләгәннәр белән Аллаһ Тәгалә әз генә булса да дәрес алып гамәл кылырга язсын.
Хөрмәтле тамашачылар, Хызыр ТВ телеканалында хәерле сәгатьтә тапшыруы үз эшен дәвам итә. Бүген бездә кунакта журналист, алып баручы Миләүшә Сибгатуллина. Миләүшә апа, кире балалар темасына әйләнеп кайтсак, шуны әйтегез әле, менә үз бала чагыгызны искә төшереп, сез бит инде укытучылар гаиләсендә үскән бала, үзегездә ниндидер өстәмә таләпләр тоя идегезме? Өстәмә җаваплылык. Әлбәттә инде ул бит мәктәптә әтиәнең дә эшләгәч, үзең дә шул ук мәктәптә укыгач, син иң образцовый укучы булырга тиеш, син тәртип бузмаска тиеш. Гадәттә киресенчә була, сезнең Киресенчә сездә алай булмадымы? Киресенчәрәк еш. Менә Вазыйх абый урны җәннәттә булсын, һаман хәтерлим, биология укытучысы. Мин инде көләргә яратадыр идем, нәрсәдер. Малайлар бер бака тыгып куйганнар. Ул биология кабинетының ортында җир, анда төрле үсентеләр үстерәләр, менә шундай җир булган, туфрак булган җир бар иде. Әй. Шуннан баканы алып килеп тыгып куйганнар финалга. Бу килеп чыкты да, мин инде кычкырып җибәрдем. Вазыйх абый сикереп куйды. Аңа чәче зуны шолт итеп чәчләре килеп төште. Шунда мине сүрәп алды да, парт артыннан. Әйдә әле чык әле, синең кем әтиәнең, укытучы бит синең әтиәнең. Бас әле менә монда ук әле. Укучының үзен тутырган, ничек тутырга тиешле кагыйдәләрне дип, кагыйдәләргә ата торган. Бары инде төрле хәлләр була иде. Шуңа күрә ничектер баштарак укытучы баласы икәнеңне аңлап, менә шулай үсәсең, аннан соң комплекска да әверелергә мөмкин. Ул минем әверелә башлады. Бер заман әйләнә башлады. Димәк, мин башкалардан аерылып торырга тиеш икән, мин мондайрак булырга тиеш икән дигән әйбер. Аннан соң шул әйберне үзендә бик узак тәрбияләдем яңадан Казанга килгәч. Ул менә нәрсәдән, кысалардан чыгуны. Әй. Гомумән балаларга карата таләпчән булырга кирәкме? Кирәк, ләкин мин таләпчән түгел. Таләпчән булырга кирәк, ләкин мин аларны менә бала иң беренче чиратта, ул шул кеше, ул шәхес. Аларны сындырырга ярамый. Менә мәктәп программасы бик авыр. Син 5-легә генә укы. Нәрсәгә кирәк ул синең 5-легә генә укуың? Менә 5-легә генә укыдык. Ул дипломны кем сорады? Кем ачып карады аны? Кем аны синең аттестатыңны сорады? Ул мәктәптәге белемнәрнең күбесе тормыш итәргә яраксыз. Менә башларын бәрә-бәрә алгебрадан ятлыйлар алар, ул теоремаларны. Менә мин 47 яшемә җиттем, миңа ул теореманың 1 сәгатькә, 1 көнгә дә кирәк булганы юк. Менә гомумән баланың балалыгын ала бездә дөрес булмаган мәктәп системасы. Ул балалар бакчасыннан бара, ул шулай дәвам итә һәм тәрбияләп чыгаралар, үзенә үзе ышанмый торган, ширлегә әйләнгән, психикасы бузылган, нервысы бузылган бала. Аннан соң аптырыйлар. Каян килә мондый умырткасыз ир-атлар? Каян килә мондый бер нәрсә белми торган психотабызлар? Совет чорында иң яхшы мәгъриф системасы бездә булган диләр. Менә ул махсус бетерелгәндер дип уйлыйм мин. Мин шуңа да күбрәк балаларга җылырак мөнәсәбәттә булу, ирек бирү һәм юнәлеш бирү ягында. Бала үзе тапсын, үзенең барасы килгән җирен. Әтиәнең бурычы аңа ярдәм итү, юнәлеш күрсәтү. Мин таләпчән түгел дидегез, ә гаиләдә кем? Илһам абый таләпчәнме? Кем? Кайсыгыз җитдирәк? Безнең Илһам абый таләпчән, безнең әти кеше таләпчән. Яхшы, шулай булырга тиештер дә инде мөгаен. Сез бик актив тормыш алып барасыз, Миләүшә апа. Шулай да кай вакытта туктап ял итү кирәк, шулай бит. Менә үзегез дә әйттегез, тимер аякка да бастым малайларым белән, йөзәргә дә өйрәндем улларым белән дип. Намазга басу дөнья ыгы-зыгысыннан коткара, ничектер тынычлык бирә күңелгә дисез. Намазга килү ничек булды? Бу гомумән намазга килү, ул менә намаз укыган кешене белән инде әйтеп тә торасы юк. Бәлки әле без аңа бөтенләй килеп бетмәгәнбездер. Мәсәлән, безнең тырнаклар битәләр хәләл түгел инде бит. Менә бер хәзрәт шулай дигәч, син бит фарыз ул, син аны үтә, аны кабул итү Аллаһ Тәгаләнең эше, син аңа фарыз икән үтәргә тиеш син аны диде. Шуңа күрә мин укыйм намазларны, әлхәмдүлилләһ шөкер. Килү ничегрәк булды? Ул бик ерактан студент вакытларында ук, мин Коръәндә, Библиядә, Мәхмүди Равзи әсәрләрендә Юсуф образы дигән темага дипломчы яздым. Шул вакытта Коръән укый башладым. Коръәнне укыганда мин гел уйлыйдым, ни өчен адәм баласы бу дөньяга килә икән? Ни өчен без яшибез икән дигән сораулар туадыр минем башта. Ләкин әле белми идем. Менә Коръәндә мин шул сорауларга җавап таба башладым. Шул вакытта мин уйлана башладым. Бу бит инструкция икән. Бу адәм баласына яшәргә бирелгән шундый бер китап икән. Аңласаң, Библиясендә укыйм, чагыштырып укыйм. Ул вакытта әле исламга басып, намазга баскан кеше түгел бит, студент. Шуннан соң менә уйлана башлау шунда булды. Инде намазга төгәл басу ул Хакимулла тугач. Хакимулла тугач иртәнге намазларны гына укырга кирәк дип, менә үземә максат куйып, иртәнгеләрен генә укый башлаган идем, аннан киреп китәсең икән. Иртәнгесен укыгач ничек инде аннары укымыйсың, ничек инде төшкене укымыйсың, ничек инде акшамны укымыйсың, һәм ничек әстен укымыйсың, көнне төгәлләп куярга кирәк бит инде. Димәк, сез инде 10 ел тирәсе хәзер диндә, намазда. Әлхәмдүлилләһ шөкер, ләкин аның һәр берсен вакытында укып барам, мин бөтенесен вакытында эшлим дип әйтә алмыйм. Чөнки без бит инде юлда да булабыз, җыеп укыган вакытларда була. Ләкин аны аңласган кешегә ул шул кадәр рәхәтлек бирә. Мәсәлән, хәлең бетте
инде бүтән нәрсә эшли алмыйм дисәң, эштән кайткач акшамны укып куясың да хәләтеңне алып, тагын әллә никадәр көч керә. Инде ул бит расланган да, намаз укыганнан соң хәтта кешенең кан составы да үзгәрә. Ул берниндидер җиңеллек, рәхәтлек, тынычлык бирә. Әгәр белгән булсам, менә шушыларны яшьрәк чакта, менә шул студент чакта, Коръәннән соң баскан булсам, мин бик күп проблемалардан, бик күп хаталардан читтә булыр идем һәм бик рәхәт тормышта, бик тыныч тормышта яшәгән булыр идем. Ләкин сез баларны үтәргә тиеш булгансыз инде. Шулай, вакыты җитмичә агачтан яфрак тазылмый диләр. Шулай, сәгате сугарга тиеш. Гаиләгездә нинди милли һәм дини йолалар бар Миләүшә апа? Дини йолалар без менә шушы Рамазанда инде ураза тоткач һәрбер елны корбан чалырга һәм аны матур итеп я ашын үткәрергә, яки туганнарга таратырга тырышабыз. Балалар сорыйлар, әни ни өчен болай? Аларга тарихын сөйлибез. Ни өчен шулай булган? Аннан соң инде хәзер сорамыйлар да ияләнделәр. Аннан соң тагын сабан туйларга инде бергәләшеп кайтабыз. Милли йола. Үзебезнең алай йолалар гаиләнеке генә бар дип әйтмәс идем. Әллә туган көннәр үткәрәбез инде. Туган көнне, яңа ел бәйрәмнәрен. Гомумән бәйрәмнәрне билгеләп үтәргә яратабыз, чөнки балалар бәләкәй булганда аларга бит һәр бәйрәмдән ниндидер күңел ачу чарасы оештырасы килә. Рәхәт бит инде кечкенә вакытта бәйрәмнәр гомумән башкача кабул ителә. Үсә баргач кына ничектер яме бетә дип әйтеп булмый инде, ничектер кабул итү үзгәрә шулай бит. Гомумән минем карашым менә әгәр дә шулай тырышырга кирәк, һәр көннән бәйрәм ясарга. Менә әни мине шулай өйрәтә иде. Һәр көнне матур итеп киен, матур итеп бизән. Нинди генә очрак булса да син әзер. Ул бәйрәмгә барган кебек эшеңә бар. Бәйрәм кебек кабул ит һәрбер бирелгән көнне дип. Менә ул чынлап та әгәр дә син үзеңә бәйрәм ясыйсың икән, көндә бәйрәм була. Аны бит сиңа башка бер кеше дә ясап бирмәй. Шулай бар ди үзебездән генә тора. Күп нәрсә үзебездән тора. Рәхмәт Миләүшә апа. Сез менә бүген чыннан да бәйрәм ясадыгыз безгә. Шундый сезнең позитивыгыз безгә дә күчте. Бик зур рәхмәт сезгә акыллы фикерләрегез өчен, килгәнегез өчен. Тагы хозурда очрашырга ясына ала бирсә. Бик зур рәхмәт Резидә чакырганыгыз өчен үзегезгә. Аллаһ Тәгалә шушы тапшыруларыгызны озын гомерле итсен һәм һәрбер сөйләгән сүзегез саваптан булсын. Исән сау булыгыз. Исән-имин булыгыз, хөрмәтле тамашачылар. Хозурдан аерылмагыз.